أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр, Аллаһ Субхана Тәгалә хәерле тормышлар насыйп әйләсен. Инде без шушы гыйбадәте исламиянең дәресләрен дәвам итсәк, бик хәерле булыр. Аллаһ Субхана Тәгалә шундый безгә бер рәхмәтен, шуның кадәр бер зур олы бер гыйлемне шушы кечкенә генә китапка туплаган. Безнең Аллаһ Тәгалә риза булырлык дәрәҗәдәге гыйбадәтебезне ничек үтәргә, төгәл иттереп ничек җиренә җиткереп үтәргә кирәклегенне бик җиңел тел белән генә, җиңел ысул белән генә аңлаткан Әхмәт Һади Максуди хәзрәтләренә Аллаһ Субхана Тәгалә рәхмәт әйләсен. Без инде сахибе гозур дигән төшенчәдә калган идек, ягъни сахибе гозур, гозерле кеше. Бер кешенең ниндидер бер авыру сәбәпле дәвамлы тәһарәте бозылуы турында. Ул кеше, мәсәлән, яки инде аның бертуктаусыз бәвеле килеп тора, яки бертуктаусыз кан килеп тора, яки бертуктаусыз җил чыгып тора, мәсәлән, газ килеп тора. Шушындый бер кешеләр була, яки инде ул утырып теге нитеп төгәл итеп укый алмый, утырып кына укый ала. Төрле-төрле хәлләрдә. Шушы авыру сәбәпле булган мәсьәләләрдә, авыру сәбәпле бер намаз дәвамында Тәһарәтле була алмаган кеше, менә әле әйтеп киткән, мәсәлән, борыныннан кан китү яки инде анда күзеннән лайлалы яшь агып торуы, мәсәлән, сәхибе гозер дип атала. Гозерле кеше дип атала. Шундый андый кешегә һәр намаз өчен аерым тәһарәт алу кирәк була. Мәсәлән, бер вакыт намаз өчен алды ул, хәзер менә өйлә намазына һәм икендегә кадәре шушы сәбәбе буенча, шушы гозере сәбәбе буенча икендегә кадәр аның бозылмый, ләкин инде башка сәбәп, тәһарәтне боза торган сәбәпләр булса, ул вакытта тагын ала. Ләкин шушы бер намазның икенче намазга кадәре тәһарәте бозылмаган булып санала. Шуны аңлата сәхибе гозернең. Ләкин һәр намаз алдыннан тәһарәт алырга кирәк була. Шул гыйбадәте вакытында авыру сәбәпле тәһарәте бозылса да, намазы дөрес булып санала аның. Ягъни шушы гозере сәбәпле э, бозыла торган булса да, мәсәлән, ул барыбер тәһарәтле булып санала. Бернинди куркыныч юк, ягъни э, андый кешегә, кабатлап әйтәбез, бу бер туктаусыз бәвеле килеп тора, газы чыгып тора, мәсәлән, су, һава килеп тора, яки инде анда каны агып тора, яки күзеннән, борыннан бер туктаусыз Кан ага яки лайлалы яшь ага, төрле-төрле хәлләр була, төрле-төрле авырулар була. Бу очракта миңа ничек укырга соң диләр. Бу очракта шушы намаз өчен тәһарәт алдың исә, шушының белән синең тәһарәтең дөрес була. Аның белән бозылмый, ләкин икенче намазга алырга кирәк була. Инде гыйбадәт вакытында нәҗесләре агып торса да, тәһарәт тә, намаз да бозылма, бозылмаган санала. Әмма инде икенче намазда инде бозылган булып санала. Икенче намазның азан вакыты керде исә, ул вакытта авыру сәбәпле аккан нәҗесе икенче намаз вакытына кергәнчә тәненә я киеменә тисә дә, шул вакыт эчендә нәҗес булып саналмый. Икенче намазның вакыты кергәч тә, ул нәҗес булып санала, аны җуырга кирәк, кирәк буланырга һәм гыйбадәтне үтәү өчен әлеге киемне юырга яки алмаштырырга кирәк була. Мәсәлән, кием пычранып тора торган булса, шул сәбәпле. Яки инде анда кием пычранырлык булмаса, тагын бер тәһарәтне ала да, шуның белән дәвам итә. Бу авыру кешеләр өчен Аллаһ Субхану Тәгалә шушындый бер җиңеллек бирә. Төрле-төрле хәлләр дә бар. Ниндидер бер сәбәп буенча бер сахибе гозер бар икән, ул шушы гозере буенча икенче намазга кадәре аның тәһарәте бозылмас һәм инде башка төрле мәсьәләләрдә дә аның Коръән дә укый ала, нәфелләрен дә укый ала һәм инде икенче вакыты кергәч, әлбәттә, тагын тәһарәт алырга тиеш була, киеме пычранган булса, ул вакытта киемен дә алмаштыра яки юа. Тәяммум дигән төшенчә. Тәяммум, ягъни су белән тәһарәт алу мөмкинлеге булмаганда, тәһарәт урынына чиста, пакь булган җир белән тәяммум кылына. Ягъни, әгәр дә су булмаса, су белән тәһарәт алырга мөмкинлек булмаса, ул вакытта тәяммум дигән төшенчәне безгә Аллаһ Субхана Тәгалә Коръәни Кәрим белән белгертә. Ул да, мәсәлән, ничек кылына дигәндә, пакь җиргә ике кулның учы белән сугып алабыз да, аннан соң шушы җиргә суккан учыбыз белән йөзебезне сөртәбез. Һәм икенче тагын бер тапкыр сугып алабыз да пакь җиргә, аннан соң инде терсәкләргә кадәре башта уң кулны, аннан соң сул кулны эчен һәм тышын сыпырып алабыз. Менә шулай йөзгә, кулларга мәсех кылганда, тәһарәт алгандагы кебек үк, су тияргә тиешлек барлык шушы җирләренә сыпырып чыгарга тиешбез. Без тәһарәттә ничек? Мәсәлән, тәһарәттә безнең йөзебез шушы чәч төбеннән алып, маңгайдан алып, ике колакка кадәр, ияк астына кадәр менә шушы җирләрне без сөртеп чыгарга тиеш булабыз. Тәяммум алганда да. Шушы тәяммум алганда, мәсәлән, су белән тәһарәт алу мөмкин булмаган очракта тәһарәтне дә һәм гөселне дә алыштыра. Мәсәлән, госел кирәк иде, җөнеплеккә керде. Ул вакытта да тәяммум алганнан соң буламы соң дигән, намаз укып буламы соң? Әлбәттә, тәяммум алганнан соң була. Шулай ук инде түбәндәге очракларда, мәсәлән, намазны тәяммум белән уку рөхсәт ителә дип. Биредә языла, беренчесе, су чыганагы намаз укыла торган урыннан 2 чакрым чамасы ераклыкта булса. Чакрым километр түгел, без аны беләбез. Чакрым бер, бер дә 800. Бер чакрым 2 километрга якын ул. 2 чакрым ераклыкта әйтелә. Хәер, инде 2 километр дип чыгаралар аны. Ләкин монда чакрым белән санала. Шулай ук инде 2 чакрым ераклыкта булса, беләбез, тегендә 2 чакрым ераклыкта бар су, ләкин анарга барып җиткәнче вакытыбыз да чыгар, яки анда бәлки бер ниндидер ерткыч хайваннар булыр, яки дошман булыр, ниндидер куркыныч янар дибез. Шулай ук инде су куллану намаз укучының авыруына зарар китерсә, Берәр тәнендә берәр төрле җәрәхәтләр яки гомумән үзенең тәнендә төрле-төрле җирендә җәрәхәтләр бар да, хәзер инде ул су белән шуны җуса, аның җәрә, шушы җәрәхәтләре сәбәпле төрле авыру була. Экземадыр, нәрсәдер, бүгенге көндә бик күп аның ише авырулар, аллергиядер, нәрсәдер, шул вакытта яки җәрәхәт булган ниндидер, шул вакытта инде әлбәттә таяммум куллану. Менә Хәтта госел мәсьәләсендә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйтә бит, шушы мәсьәләдә дә, әгәр дә куркыныч булса, таяммум кылыгыз ди. Бер сәхабәләрдән берсе башы тишелгән була, яралган була, яраланган була нидә, сугышта, кылыч белән яралыйлар. Һәм шул төшендә төшләнә. Ягъни төшләнеп, госеле бозыла. Шуннан соң уянганнан соң, миңа нишләргә икән диләр. Дип сорагач, сахабәләрдән сорагач, миңа нишләргә соң дип сорагач, сахабәләр әйтәләр, госел кыйнасың инде, ләкин мин авырыйм бит ди. Госел кыйнасың, госелсез булмый синең, кабул ителми дип шушындый нык иттереп торып, үҗәтләнеп аны госел кыендырып торалар. Шуннан соң үлә. Госелдән соң. Чөнки бик каты була ярасы. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи кайткач сөйлиләр дә, монда таяммум кылырга кирәк иде, дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтә. Сез кардәшегезне үтердегез, ди болай ди. Яки инде анда икенче берсе таяммумны мин ди госелем бозылган иде, мин ди комга жатып аунадым бөтен тәнем белән ди. Юк, комга жатып аунау кирәкми, бәлки ният кылабыз да, әнә ике кул белән сугабыз да, башта йөзебезгә сөртәбез, аннан соң ике кулыбызга, терсәкләребезгә кадәр сөртәбез, шул җитә, госелне алмаштыра, бөтен тән белән жатып комда аунарга кирәкми ди. Шуның кебек. Өченче сәбәбе тәяммумның, салкын тиюдән курыкса. Мәсәлән, госел коеныр да, салкын су гына бар, салкын тиюдән курка торган булса, ул вакытта инде, әлбәттә, тәяммум ала. Шулай ук инде су чыганагына барырга нәрсәдән дә булса курыкса, бая әйткән кебек, ягъни ниндидер бер вәхши хайваннан, дошманнардан, начар кешеләрдән яки төннең караңгылыгыннан, Төннең караңгылыгында әллә нинди нәрсәләр булып, куркыныч нәрсә курыкса, ул вакытта. Тагын суны алыр өчен кирәкле җайланма булмаса. Кое бар, суы бар, ләкин алып булмый ул суны. Бу очракта да тәяммум кыла. Шулай ук инде үзе белән алынган суы сәфәрдә эчәр өчен генә булса, җитәрлек булса, ул вакытта тәяммум кыла. Ягъни суы бар, ләкин аны да алса, мәсәлән, чүлдә, сахрада, сусыз калса, сусыз үлә. Шул вакытта суны эчәргә генә куллана, ә инде калган тәяммум кыла. Шулай ук тулы тәһарәт алу аркасында җеназа яки гает намазларына өлгерә алмау куркынычы булса, җеназа намазы әзерләнгән халык. Килеп барабыз, мәсәлән, Тәһарәт алырга мөмкинлек. Инде халык хәзер җеназага тупланды, җеназаны укыйлар. Җеназага кушылу бик зур әҗер саваплы эш, җеназа намазына кушылу. Шуңа күрә ул әҗер савапны югалтмас өчен адәм баласы тизрәк тәяммум ала да һәм инде җеназаны укый. Яки гает намазы. Чөнки җеназа намазы да, гает намазын да кайтарып укып булмый. Җомга намазына карата бу ярамый, чөнки җомга намазы үтеп китсә дә, аның урынына ул көнне өйлә намазын укып була. Шуңа күрә мин җомга намазына өлгерә алмыйм дип, тәяммум гына алып уку дөрес булмый. Тәһарәт ала-ала җомга намазын укып бетерсәләр дә, ул килеп, аннан соң аерым мөкыйм булса, дүрт рәкәгать өйлә намазын укый җомга намазы урынына, шул җомга көнне, җомга намазына өлгермәсә. Ләкин таяммум алмый. Ләкин җеназа белән гаит намазларын кире кайтарып укып булмый, алар урынына башка төрле намаз да укып булмый. Ул вакытта инде тәяммум кыла. Биш вакыт намазга яки җомга намазына өлгерә алмау очрагында намазны тәяммум белән уку дөрес булмый. Туфрак, тузан, ком, балчык һәм таш кебек утта янмый торган нәрсәләр җирдән туфрак затыннан санала. Киемдәге тузанга яки тузансыз шома ташка да тәяммум кылу рөхсәт ителә. Агач, үлән, тимер, кургашын кебек һәм шундый нәрсәләр җир затыннан саналмый. Безнең инде бүгенге көндәге асфальт, бетон җир затыннан саналмый ул. Шулай ук әнә ак кирпеч, силикатный дип әйтик инде. Аларга һәм нәҗес пычрак нәрсәләргә тәям, тәяммум кылырга ярамый. Нәҗес булган җиргә, пычрак җиргә яки шушының ише ясалма нәрсәләргә тәяммум кылу ярамас. Су табылу ихтималы булган очракта, аны бераз эзләп карамыйча, тәяммум кылу дөрес булмас. Ягъни, әгәр дә син бераз карап, шушындый тирә-ягыңнан карап, эзләмичә торып яки берәр кешедән сорамыйча торып, синең суың юкмы дип сорамыйча торып, тәяммум кылу дөрес булмас. Башта син эзләргә тиеш, сорарга тиеш, шундый дәрәҗәдә. Балчык ниенә килгәндә, һәр яңа китаплардан Хәнәфи мәзхәбе исеменнән балчык, кызыл балчыкны, бездә кызыл балчык бар. Кызыл балчыкка имештер ярамый дип чыгалар. Кызыл балчык бездә кызыл балчык ул. Бар кара туфрак бар, ком бар, шулай ук сөрмә ташы бар. Идел буендагы шушы ташлар бар, мәсәлән, Идел буенда пищ, теге песчаник кебек ташлар. Шулай ук инде известь, күмер, шушының ише ташларга яки кара җир, яки кызыл балчык дип әйтик, безнең җирлектә кызыл балчык ул җир нидән, җир җенесеннән санала. Шуңа күрә кайберләре юк, кызыл балчыкка ярамый диләр. Соң биредә ярар кара балчык булса, башка илләрдә бөтен дөньясы кызыл балчык белән тулган. Әзрәк э, нигә җылы якларга китсәң. Тәяммумның фарызлары һәм сөннәтләре һәм мөфсидләре бар. Аны бозучы нәрсәләр? Тәяммумның фарызы дүртәү. Тәяммумны намаз уку нияте белән башкару, беренчесе. Фәлән намазга тәяммум кылам дип. Тәяммум өчен җир затыннан булган нәрсәләрне куллану, әле санап киткәннәрне. Шулай ук инде йөзгә мәсех кылу, йөзне сөртү һәм ике кулга мәсех кылу, ягъни сөртү. Тәяммумның сөннәтләре дә җидәү. Беренчесе бисмиллаһир рахманир рахим дип башлау. Икенчесе җир затыннан булган нәрсәгә ике кулның учы белән сугу, уч табанының чокыры, чокырыда бөтенесе тиергә тиеш. Өченчесе, тузан күп ягылмасын өчен, ягъни тузан күп калмасын өчен, кулларны бер тапкыр шулай селкеп, алга, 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 артка селкеп куябыз теге. Бармакларны аралаштыру сукканда, аралабрак. Шулай ук инде башта йөзгә, аннан соң кулларга тәртип буенча мәсех кылу, бишенчесе. Әүвәл уң кулга, аннан соң сул кулга мәсех кылу. Шулай ук инде йөзгә мәсех кылганнан соң, арага башка эш катыштырмыйча, кулларга мәсех кылу. Ягъни суктык та, йөзгә сыпырдык та, йөзне сөртеп куйдык та, дөнья сүзе яки дөнья эше белән аерылып тормыйбыз, икенчесенә терсәкләргә шулай ук итәбез. Сөртәбез. Тәяммумны түбәндәге ике төрле эш боза. Беренчесе, тәһарәтне нәрсә боза торган булса, тәяммум да шуннан бозыла. Гади тәһарәт ничек бозыла, бу да шулай ук бозыла. Шулай ук инде су белән тәһарәт алу мөмкинлеге туса, мәсәлән, тәяммум алган идек, шул вакытта чишмә килеп чыкты яки суга тап булдык, тизрәк без инде аннан соң су белән тәһарәтне алабыз. Ягъни тәяммум Аллаһ субхана тәгалә безгә җиңеллек бирде. Бу Аллаһ Тәгаләнең бер рәхмәте мөэмин мөселманнарга гыйбадәтне, намаз укыр өчен Аллаһ Тәгалә шушындый бер җиңеллекләр бирә. Хәтта әнә сәламәт булсаң аягүрә басып укы, алай ук сәламәт булмасаң утырып укы, басып укый алмасаң, утырып та укый алмасаң жатып укы. ятып укып теге баш селкенгән дәрәҗәдә, алай да булмаса инде син өстеңнән төшә. Су белән булса тәһарәт ал, су белән алырлык мөмкинлек булмаса, тәяммум ал, ләкин намазны үтә. Шуңа күрә Аллаһ Субхана Тәгалә безгә намазны күз нуры диде. Аны калдыра күрмәгез. Иң беренче кабердә, кыямәт мәйданында сорала торган сорау, намазыңны укыдыңмы? Намаз уку нәрсә ул? Аллаһ Тәгалә, Раббым, мин сиңа кол икәнлегемне күрсәтәм. Бөтен минем догаларыма җавап бир, я Раббым. Мин синең колың, син минем хуҗам дип күрсәтә торган нәрсә. Аллаһ Субхана Тәгалә безне намаздан аермасын, үзеннән аермасын, ризалыгыннан аермасын. Я Раббым, Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабаннар. Аллаһу акбар.